Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел-бәян. Хикәяләр һәм нәсыйхәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел-бәян кебекләре башка, мөгаен, юктыр. Бу, күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсыйхәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге, Коръән аятьләренең мәгънәсен яки шушы аятьләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Шайтан холкының сыйфатлары. Вәхб бине Мөнәбих рәхимәхуллаһ болай дип сөйли. Нух галәйһиәссәлам көймәсеннән коры җиргә төшкәннән соң, аның янына шайтан килә. Нух галәйһиәссәлам шайтанга сорау бирә. Әй Аллаһның дошманы! Кеше холкының кайсы сыйфатлары сиңа һәм синең гаскәреңә аны туры юлдан аздырырга ярдәм итә? Шайтан, Адәм баласы саран, комсыз, көнче, залим һәм ашыгучан булса, без аны җиңеллек белән харап итәбез. Әгәр мин санап киткән сыйфатлар бер генә кешедә тупланган булса, без бу кешене кире дип атыйбыз, чөнки әлеге сыйфатларга баш шайтаннар ия була, дип әйткән. Рухел-бәян китабыннан. Нәсыйхәт. Кеше холкының начар яклары шайтанга ярдәм итә һәм кешенең һәлакәткә дучар ителүенә сәбәпче була. Саранлык, әшәке авыру һәм ул зәкят түләүгә комачау итә. Комсызлык хәрәмгә ияләшүдә сәбәп булып тора. Гаделсезлек китергән зыянны санап бетерерлек түгел. Холыкның начар сыйфатларыннан котылу өчен тулысынча ислам кануннары буенча яшәргә һәм Аллаһы Сөбхәнәһү вә Тәгаләне зикер итәргә кирәк.